Ришат Наилович, узган елга нәтиҗә ясасак, нинди тенденцияләрне күзәтергә була? Кешеләр башлыча прокуратурага нәрсә буенча, нәрсә сорап мөрәҗәгать итәләр, нинди проблемаларны хәл итүне сорыйлар? 2016 елда гомумән безнең прокуратурага 400-дән артык кеше мөрәҗәгать итте. Инде күп мөрәҗәгатьләрнең күбесе хезмәт белән бәйле, икенче урында җир мәсьәләләре тора. Һәм инде суд приставларына карата да зарарланучылар бик күп булды. Нинди тенденцияләр күзәтелә, нинди мөрәҗәгатьләр азая, кайсылары арта, кешеләрне нәрсә борчый? Соңгы елларда хезмәт белән бәйле мөрәҗәгатьләр кимүгә генә бара. Монысын инде аңлатып та була. Прокуратура, дәүләт органнарында оешма җитәкчеләре белән сөйләшеп, аларны хезмәт хакын түләттереп, шуңа күрә хезмәт белән бәйле мөрәҗәгатьләр кимүгә генә бара. Инде суд приставларга карата зарарланучылар нишләптер күбәя бара. Моны аңлатып та була. Соңгы елларда суд карарлары да күбәя, артып бара. Аларны үтәргә дә кирәк. Сез үзегезнең эшчәнлек вакытында прокуратурада эшли башлагач, мәшһүр шәхесләргә һәйкәл куйган идегез. Апаста Петр Первойга, Марада беренче генерал прокурорга буның сәбәбе нәрсәдә? Моны төрлечә бәяләүчеләр булды. Бездә башка шәхесләр дә бар. Нигә менә шушы Петр Первой белән беренче генерал прокурорга дип? Идеяның сәбәбе нәрсә? Белгәнебезчә, Петр беренче ул инде прокуратура хезмәтенә нигез салучы. Павел Иванович Ягужинский ул беренче генерал прокурор. Бу һәйкәл куеп аларга хөрмәт кенә күрсәтү түгел, инде менә үзебезнең профессиягә тугрылыклы булуын да күрсәтү. Шуңа күрә Петр беренчегә һәм Павел Ягужинскийга һәйкәл куярга да булды. Киләчәктә нинди идеяләр бар? Кемнәр әле хөрмәтләнмәгән? Андый шәхесләр бармы? Хөрмәтләмәгән шәхесләр бик күп. Бу мәсьәләне әле уйлаган юк. Вакыт килгәч карарбыз. Андый кешеләр бармы? Әлбәттә, инде безнең тарихта үз эзләрен калдырган кешеләр бик күп. Бөтенесенә һәйкәл куясы килә, ләкин мөмкинлекләребез бөтенесенә һәйкәл куеп бетереп булмый. Андый фамилияләрне атау мөмкин түгел. Әлегә атап булмый. Чөнки белмибез. Шулай Мара прокуратурасында 4 телдә такталар, мәгълүмат 4 телдә урнаштырылды. Татар, рус телләреннән, Татарстанның дәүләт телләреннән тыш, удмурт һәм марий телләрендә. Районда рус, татар телләрен белмәүче кешеләр бармы? Әллә бу милләт кешеләренә хөрмәт йөзеннән шулай эшләнмәгән? Ни сәбәп шулай? Гомумән алганда Кукмара районында 52 меңгә якын кеше яши. Шуның 78% татарлар тәшкил итә, 14% удмуртлар, 5-6% рус халкы һәм 1% марилар. Инде кешеләрне кабул иткәндә, авыллар буенча авылларда җиреп кешеләрне кабул иткәндә, бар шундый авыллар, удмурт авыллары, бәлки яки марий авыллары, анда олы абыйлар, апайлар русча да белми, татарча да белми. Инде аларга мәгълүматны тиздән һәм дөрес иттереп күрсәтү өчен, җиткерү өчен без үзебезнең прокуратура бинасында марый һәм удмурт телләрендә дә мәгълүматны бирдек. Ул телләрдән мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Әлбәттә, 16 елда ул телләрдән мөрәҗәгать итүчеләр булды. Мәсәлән, удмурт телендә мөрәҗәгать килде. Без аны тикшердек, карадык һәм җавабын удмуртчада бирдек. Җавап бу сезгә менә ниндидер сүзләр әйтүчеләр, моны хуплаучылар булдымы? Менә рус телендә кешегә җавап. Юк, хуплаучы кешеләр бер дә килмәде, ишетелмәде. Син кирәк дип саныйсыңмы? Әлбәттә, мин моны кирәк дип саныйм. Кирәк дип санамасам, без моны үз вакытыбызны әрәм итеп, мәгълүматны ясамас идек тә. Әйтеп киткәнемчә, бар олы яшьтәге абыйлар, апайлар, удмуртлар яки марайлар, алар русчада, татарчада
белмиләр яки начар беләләр. Шуңа күрә алар сөйләшә алмыйлар, үзенең фикерләрен җиткерә алмыйлар безгә. Шулай ук мәсәлән, опаста эшләгән вакытта сезнең бер инициатива, бер эшчәнлек, теге санкцияле казларга юкка чыгару, бөтен Россия күләмендә шундый бер алга китергән иде. Сез мондый хәл булачагын чамаладыгызмы, белдегезме, ни сәбәпле менә ничек уйлыйсыз? Әллә бу ниндидер бер дулкынга эләгеп шулай килеп чыктымы? Әлбәттә без булай булыр дип уйламадык. Инде гомумән мин дә башка прокурорлар да үз эшен эшләгәндә җиренә җиткереп эшләргә тырышалар, без җиренә җиткереп эшләргә тырышабыз. Бу эшләрне эшләгәндә дә уйлап эшләдек. Ләкин менә шулай безне хуплаучыларга минем рәхмәтемне әйтәсе килә. Чөнки гел прокурорны мактап кына булмый бит инде. Критика да кирәк, критика булса инде ул алга барыш була. Без бит мин гомумән мин үзем критиканы аңлап башка эшне дәвам итүче кеше. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Аларны юкка чыгармасак, без дөрес эшләмәсек. Шуңа күрә эш казмы ул, 2 казмы, 100 казмы, без аларны юкка чыгарга тиеш. Безнең эшебез шул. Бурычыбыз шул. Шулай ук мәсәлән, шундый авалгалы процессларның берсе ул аракы сатучы сайтларны һәм порно сайтларны тикшереп, аларның эшчәнлеген аныктап кую. Бу ни сәбәп эшләнде? Бу инде сорау юмор белән бирелгән сорау. Соңгы вакытта, соңгы елларда яшүсмерләр без балаларыбызга кәрәзле телефоннар алып бирә башладык. Инде шушы телефоннар аша безнең балаларыбыз интернетка кирип һәм интернеттан төрле мәгълүматлар белән мәгълүматларны укый алалар. Ул бит интернетта яхшы мәгълүмат та бар. Начар, аларның сәламәтлегенә зыян китерә торган мәгълүмат та бар. Менә шуңа күрә минемчә без яшүсмерләрне шушы замана шире дип атыйм мин аны. Начар интернеттагы зыян китерүче мәгълүмат шушы замана ширеннән саклап калырга тиеш. Бу безнең, бу минем профессиональ бурычым дип уйлыйм мин. Шуңа күрә без бу эшне башладык. Менә күреп торасыз, безнең белән берлектә башка прокурорлар гына түгел, шушы сайтларны меңләп ява башладылар. Барлыгы ничә сайт ябылдымы, шундый мәгълүмат китереп буламы? Наркотиклар сатучыларга юк. Анда төрле сайтлар бар. Тегәл әйтә алмыйм ничә сайт икәнен. Без опаста эшләгәндә генә 200-дән артык, 300-дән артык сайтны ябырга өлгердек. Инде Күкмарада да бу эшебезне дәвам итәбез. Гомумән алганда, бүгенге көндә республика прокуратурасы бер оешма белән берлектә программа уйлап чыкты. Шушы программа инде хәзер прокурорлар кешеләрне артык кулланмыйча автоматик рәвештә сайтларны табалар һәм ябу ягын карыйлар. Анда инде меңнәрчә сайтлар ябылды инде бүгенге көндә. Менә монда бит инде теге төрлечә бәяләүче кешеләр булда районда бүтән эш беткәнме дигән шикелле. Сез ничек уйлыйсыз, менә район прокуратурасы да шөгыльләнергә тиешме? Моңа ни сәбәп белән сез үзегез алындыгыз? Турыдан-туры район халкына кагылмый да кебек бит инде. Район прокуратурасының турыдан-туры эше дә кебек. Читтән караган кешеләр дисәң. Бит әйтеп булмый, опас яшьләре шушы сайтларны бәлки шушы мәгълүмат белән танышадыр. Минем әйтеп киткәнемчә, без яшүсмерләрне, балаларны шушы начар, зыян китергән мәгълүматтан саклап калырга тиеш. Бу минем бурычым, бу бөтенебезнең бурычы. Шуңа күрә менә бу опас яшьләрне кагылмый дип әйтүчләрне дөрес әйтмиләр дип уйлыйм. Менә җәмгыятьтә шундый
fikir бар бит инде, язылган законнар дигән fikir бар, язылмаган законнар бар, җәмгыятьтә кабул ителгән кагыйдәләр, йолалар ниндидер. Прокуратура билгечә ул инде язылган законнар белән эшли, әмма менә эшчәнлектә менә шушы язылмаган законнар да исәпкә алынамы? Мәсәлән, бер мисал китерсәк, мәсәлән, бандит үтерә икән, җәмгыятьнең аңа мөнәсәбәте бер төрле, бандит гади кешене үтерә икән, җәмгыятьнең мөнәсәбәте икенче төрле, әмма закон ягыннан караганда алар икесе дә төрлечә кебек кенә. Менә сез язылмаган кануннарны исәпкә аласызмы эшчәнлектә? Әлбәттә, тормышта язылган законнар бар һәм язылмаган кагыйдәләр, гадәтләр, вилалар бар. Без инде мин шәхсән үземнең эшемдә язылмаган кагыйдәләрне дә кулланам. Бу инде эшеңне яратып эшләү, җиренә җиткереп эшләү, һәр милләтнең, һәр төбәкнең үзенә генә хас булган гадәтләр дә бар. Уларны хөрмәт итү, менә безгә ярдәм белән сорап килгән кешеләрне игътибар белән тыңлау, шушы гадәтләрне без дә инде үз эшебездә бик кулланабыз. Инде язылмаган кагыйдәләрне, гадәтләрне, йолаларны кулланмыйча эшләп булмый дип уйлыйм. Чөнки закон хәрефенә генә ябышып торсаң, ул бик кырыс булачак, прокурор гади эшләргә тиеш. Гадел эшләргә тиеш. Менә тагын бер эш бит менә Нюрнберг процессы уңайыннан мәктәпләрдә рәсемнәр ясату, бу ни сәбәпле менә мондый эшкә алындыгыз бу бит инде ниндидер иҗтимагый эш дип әйтергә. Соңгы елларда без инде менә күрәбез, фашизм идеялары, национализм идеялары бик безнең җәмгыятьтә тарала башлады. Күбрәк тә бу идеялар балаларга тәэсир итә. Алар интернет чыганаклары белән танышып, мәгълүматлар белән танышып, шушы идеяларга китә башладылар. Менә безнең яшь үсмерләр балалар арасында патриотик духны күтәрү өчен, фашизмны безгә нәрсә китергәнен күрсәтү өчен без яңадан шушы конкурсны уйлап чыгардык һәм оештырдык. Бу инде безнең районның бөтен мәктәпләрендә конкурс узды. Рәсемнәре килгәч, шаккатык бик матур балалар, яшь үсмерләр бик матур рәсемнәр язганнар, ясаганнар. Бу инде менә минемчә аларның патриотик рухын бик зур күтәргән дип уйлыйм. Бер үк начар рәсемнәр дә беркем дә ясамаган. Без җиңүчеләрне бүләкләдек, алар белән очраштык, алар белән сөйләштек, фотога төштек һәм инде алдагы тормышта да шушы яшь үсмерләр безнең фашизм һәм национализм идеологиясын күтәреп китер дип уйламыйм. Менә безнең халыкта электән шундый fikir var bit инде теге судка эшен төшмәсен дигән шикелле, теге прокурор дигән сүздән ниндидер аеруча өлкән булда шундый теге кул уята, куркып карыйлар менә районда эшләгәндә сезнең һәрвакыт ишек ачык һәм бүлмәгез беренче этажда иде. Бу ни сәбәпле шулай эшләнде һәм ничек уйлыйсыз баштан башланса, ни сәбәпле шулай эшләнде? Бүлмә беренче этажда, бу Апас районыннан китте. Дәрестән дә Апас районында минем бүлмә кергәч иң беренче бүлмә иде. Ишекләр килгән кешегә ачык иде. Безнең кешеләрне кабул итү көннәре сишәмбе булса да, кеше кайсы көнне килсә дә, ул миңа, минем белән эшләгән кешеләр белән сөйләшә ала иде. Бу инде ни өчен? Халык арасында төрле проблемалар чыгала. Прокурор ул инде кешелекле булырга тиеш. Кешене тыңлый белергә тиеш, гадел булырга тиеш һәм инде законны хөрмәт итәргә тиеш. Шуңа күрә инде менә без прокурорны кеше шундый дип уйласын өчен
ойласын үшін деп, білсін үшін деп, халыққа жақын боларға тырышабыз. Менә кешедә курку бар диде прокурор, судка төшмәсен, прокуратурага барырга язмасын дип нәрсә әйтергә. Бу курку бәлки кешенең прокурорның нәрсә белән шөгыльләнгәнен белмәгәннән электән килә инде ул. Гомумән прокурор гына түгел, погонлы кешеләрдән нишләптер куркалар. Мин әйтәсем килә, бер куркырга кирәк түгел. Нинди проблемагыз кешеләрнең булса да, любой проблемасы белән ул прокурорга мөрәҗәгать итә ала. Без инде бөтен кешене игътибар белән тыңлыйбыз һәм кешебездән килгәнчә булышырга тырышабыз. Нинди проблемалар белән мөрәҗәгать итәләр? Монда инде бөтен проблемалар белән безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Сез үзегез аннары сизгә кирәкле органнарга. Инде без аннары шушы кешеләрнең мөрәҗәгатьләрен укып, алар белән сөйләшкәннән соң, әгәр башка органнар бу аларның мөрәҗәгатьләрен карарга тиеш булса, башка органнарга җибәрәбез. Үзләребез карарга тиеш икән, үзебез карыйбыз. Шушы органнарга зарарланучылар булса, инде без әлбәттә аларга җибәрмибез, үзебез карыйбыз. Прокурор эшен инде алар күпмедер вакыттан соң икенче районнарга китәм диде, теге ротация бара. Менә бу прокурор кешенең нинди кыенлыклары бар, менә бу гаиләдә нинди теге балалар белән бәйле кеше бит мәктәпләргә ялена, дуслары барлыкка килә. Менә бу күченеп йөрү ниндидер авырлык тудыра, менә прокурор кешегә күренмәгән нинди авыр яклары бар. Тормыш булгач, төрле гаиләдә төрлечә буладыр. Безнең минем гаиләгә килгәндә әлегә Аллага шөкер мондый проблемалар туган юк. Минем яраткан гаиләм бар, тормыш иптәшем, балаларым, тормыш иптәшем мине аңлый, мин үз эшемне яратам. Шуңа күрә инде ир белән хатын бер-берсен аңлаган вакытта мондый вак проблемаларны шешеп була дип уйлыйм. Инде сорауның икенчелешенә килгәндә, прокурор ул гел үзен контрольләп тора тиеш, үзенең эмоцияларын. Инде кайбер вакыт кырыс карарларда кабул итәргә туры килә. Менә бу инде прокурорның авыр яклары дип уйлыйм мин. Менә сез татарча әйтеп сөйләшәсез, нинди дә булса теге татар китапларын укыйсызмы, әдәбият укыйсызмы, нәрсәләрне белән кызыксынасыз, нәрсә сезгә кызык? Без инде закон сагында торган кешеләр үзенең эшләгән, яшәгән төбәгенә патриот булырга тиеш. Менә мин инде бер ел элек Кукмара районына килдем һәм Кукмарада туып үскән, Кукмара районында туып үскән язучы Мәхсүм Насыйбуллин иҗаты белән танышып киттем. Инде аның бик күп мәгънәле әсәрләре, китаплары бар. Мәсәлән, Телсез шәхесләр. Бу әсәрнең төп фикере инде прокурорлар төрлечә эшлиләр. Кайбер прокурорлар законга ябышып ята, закон хәрефенә ябышып ята. Инде кайберләре дөреслекне ачырга тырыша, гадиллекне ачырга тырыша. Сез инде менә үзегез аңлагансыздыр, мин инде кайсы прокурорга туры киләм, мин әлбәттә дөреслекне ачырга, гадиллекне табырга тырышам һәм кешеләргә булышырга тырышабыз. Менә бездә бит телләр турында кабул ителгән, әмма шуңа карамастан теге аның үтәлешендә ниндидер проблемалар бар һәм бу Татарстанда гына түгел, читтә дә менә без күзәтәбез бит инде безнең татарлар телләрен югалта баралар. Сез менә бу теге турыдан-туры сезнең эшчәнлек булмаса да татар кешесе буларак нәрсә әйтер идегез, менә ни рәвешчә телне саклап була? Һәр кеше кая яшәсә дә, кайсы төбәктә яшәсә дә, кайсы илдә яшәсә дә, үзенең туган телен белү һәм тарихын белү ул үзе бер байлыктыр. Шуңа күрә телне саклап калу өчен әлбәттә инде шушы телдә ешрак аралашырга кирәк, сөйләшергә кирәк һәм тарихны өйрәнергә кирәк.
шуның белән телне саклап калып булыр дип уйлыйм мин. Монда төп бурыч кемгә? Гаиләгә, мәктәпкә? Монда әйтеп булмый, җәмгыятьтә монда гаилә, җәмгыять, мәктәп бергә эшләргә тиеш, бергә эшләсә генә бергә эшләргә тиеш. Менә сез үзегезнең теге күңелдә уелып калган, үз практикагызда эшләгән вакытта уелып калган нинди эшне атар идегез? Менә сезнең өчен теге катлаулымы, әһәмиятлеме, яки киресенчә ниндидер теге? Катлаулы һәм катлаулымы безнең эшебез бөтенесе дә әһәмиятле дип уйлыйм инде. Менә Кукмарага килсәк, җәй көне безгә менә прием вакытында Зур Кукмара авылыннан бер бабай мөрәҗәгать итте. Инде аның соравы да бик катлаулы да булмагандыр, ләкин менә мәчеткә мәчеткә картлар юлны чыга алмаганнар. Әллә каян әйләнеп, турыдан килә алмаганнар. Без инде шушы картның һәм башка абыйларның сүзләрен тыңлап, безнең ярдәм белән шушы мәчеткә юл аркылы пешеходный переход ясаттырдылар һәм инде алар бик зур рәхмәт әйтте. Менә шушы күңелгә кереп калды минем. Сезгә бит инде шул вакытта ниндидер кырыс аткый карарларда кабул итәргә туры килә. Аларның менә аларын кабул иткәндә нинди хисләр кичерә кеше һәм сез менә кайсысын атап китер идегез? Авыр карар кабул итү менә кайсысы? Кырыс булганга күрә аларны атап китәсе килми, ләкин төрле карарлар була. Менә әйткәнемчә, кырыс карарларда кабул итәргә туры килә. Менә инде аларны кабул иткәндә бераз борчылып та йөрибез без. Бездә прокурорлар да кеше бит инде, ләкин алар әзрәк, Аллага шөкер, алар андый карарлар бик күп түгел, әзрәк булсын дип ышанып китәбез. Нинди дә булса бер күзәтеләме җәмгыятьтән диде булса тенденция, мәсәлән, кырыс карарлар заямы, юкмы, әллә элеккегечә менә җинаятләр саны да ниндидер үзгәреш кичерәме сезнең эшләгән менә yıllarda praktikada cinayetlerin составы ничектер үзгәрәме менә җәмгыять кырыслана барамы, авыр җинаятьләр арта барамы, әллә киресенчә кими барамы, әллә бер дәрәҗәдә торамы? Менә Тулаем Кукмараны алганда җинаятләр саны кимемәде дә, артмады да. 2016 елда нәкъ төгәл 2015 ел белән караганда җинаятләр бер сонда калды. Шуңа күрә алар артып та бармый, кимеми дә. Кешене артык кырыслана бара дип әйтеп булмый. Менә без прокуратура көне алдыннан сөйләшәбез. Сез нәрсә әйтер идегез халыкка һәм үзегезнең коллегаларга, үзегезнең хезмәттәшләрегезгә нәрсәләр әйтер идегез? Халык нәрсә ничек кабул итәргә тиеш прокуратураны? Беренчедән инде бөтен кешене яңа ел белән котлыйсы килә. Бөтенебезгә дә инде исәнлек, саулык телисе килә. Телим гаилә бәхете, авыртмагыз. Инде прокурорларның профессиональ бәйрәме алдыннан бөтен прокуратурада эшләгән кешеләрне, безнең ветераннарны да котлап китәсе килә. Аларга инде авыртмыйча эшләргә һәм халык мәнфәгатьләрен яклап, бергә шулай итеп матур итеп эшләргә ясын. Әлбәттә инде кеше прокурордан куркырга тиеш түгел. Без кешеләрне нинди сорау белән килсә дә, бөтенесен игътибар белән тыңлыйбыз. Сораулар булса, аларны иртәрәк, алар безгә иртәрәк килсәләр, бу аларга булышып була. Инде кайбер сорауларны соңга калып килсәләр, булышып булмый. Шуңа күрә мин кешеләргә әйтерем, бер үк прокурорлардан курыкмыйча, сораулар туса, безгә ярдәм белән, безгә мөрәҗәгатьләр белән килсә, без булышырга бик әзер.
Bunday müracaattan so'ng ko'p kishi keladi ham ishingiz ortib ketar deb deysizmi? Kishi tilasa endi so'rov bilan mürajaat etilgan mumkin. Bu bizning burchimiz. Endi so'rovlari qay bir kishilarga endi biz albatta javob beramiz. Qay bir kishilarga yozmachada, qay bir kishiga anglatib tajriba beramiz. Lekin butun kelgan kishini e'tibor bilan tinglayapmiz ham yordam bizning qo'ldan kelgancha yordam etishamiz. Uni deb aytasiz. Bor. Endi shu fursatdan foydalanib 13 yanvarda jurnalistlar kuni bo'lacak. Endi mana sizni shu hunariy bayramingiz bilan qutlab ketasiz keladi. Sizni qutlab butun respublikamizning jurnalistlarini qutlab ketasiz keladi. Sizning ishingiz og'ir. Endi mana jurnalistlar bo'lmasa, kishilar dunyo holida bilmas edi. Prokurorlarning narsa ishlaganini da bilmas edi. Shunga ko'ra mana bizning bayramlar, hunariy bayramlar yaqin tura. Bizning 12-yanvarda, sizning 13-yanvarda endi bu Dresden da bizni hunariy bayramimiz birga bo'lgan ko'ra, bizda endi birga ishlarga tegish, motor ettirib ishlarga tegish ham motor ettirib ishlab yashashga tegish.